Һәркемгә дә бирелмәгәндер ул яшәү күкрәүләргә тиң гомер. Бу дөньяга без килгәнбез икән, юкка түгелдер. Бүген Уфаның Нур Татар дәүләт театры янында татар һәм башкорт халкы яратып тыңлый торган җырлар яңгырады. Башкортстанда туып үскән милләттәшебез легендар разведчикка һәйкәл прокурорлар аллеясына куелды. Яңгыр явып торуга карамастан тантанага халык күп җыелган. Даян Мурзинның оныгы, якташлары, татар җәмәгать эшлеклеләре, Башкортстан башлыгы Ради Хәбиров та биредә иде. Я вот смотрю на памятник и думаю... Һәйкәлгә карап торам да аңлыйм. Без аны инде күптән куярга тиеш идек. Бирегә җыелган кешеләрнең күпчелеге Даян Баянович белән аралашып калырга өлгерде. Чын хәрби булудан тыш, ул якты һәм кызыклы шәхес иде. Бу вакыйга аның тормыш юлына хөрмәт белдерәбез. Сегодня, открывая этот памятник, мы отдаем дань уважения вот его жизненному пути. Даян Мурзинга һәйкәл кую тәкъдиме прокурорларны була. Даян Баянович бездә озак еллар эшләгән прокуратура системасында. Безнең нык абруйлы кеше. Бу елны инде без шундый инициатива белән чыктык. Аның исеменә шундый һәйкәл куярга. Даян Мурзин Башкортстанның Бакалы районы егете. 20 яшендә фронтка китә. 10нчы укчы дивизия командиры, соңрак разведка ротасын җитәкли. Түркстан легионында агент була. Чехия, Моравиядә фашистларга каршы көрәшә. Партизан хәрәкәтләрен оештыра. Гитлер Даян Мурзинны үзенең шәхси дошманы дип атаган. Кара сакалы өчен аны черный генерал дип йөрткәннәр. Мы счастливы, потому что дедушка... Без бөтен гаиләбез белән бик бәхетле. Дәүләти бу һәйкәлгә лаек иде. Ул чын патриот булды. Гомере буе туган иленә хезмәт итте. Бу һәйкәл аның исемен яшь буынга танытуга өлеш кертер дип уйлыйм. Был наставником молодых. Даян Мурзин үзен барлык метрикаларда татар дип күрсәткән. Бу һәйкәл милләттәшебезнең исемен мәңгеләштерүдә беренче адым түгел. Декабрь аенда Кушнаренко районындагы Күллият мәйданында бюст ачылды. Даян Мурзин үзе дә шушы уку йортын тәмамлаган. Бу бюстны булдыруда Татарстан ярдәм күрсәтте. Без Даян Мурзинның кабере Шефлотта, без аны һәр вакытта да карап торабыз. Шуннан соң Даян Мурзин турында конференциялар үткәрәбез. Менә хәзер инде без киләсе елны, январь аенда Алла бирсә, шушы Даян Мурзин укуларын кертергә дибез инде. Сугыштан соң Даян Мурзин эчке эшләр органнарында эшли. Министр орынбасары була, адвокатлар коллегиясен җитәкли. Кызганычка бөек җиңүгә зур өлеш керткән милләттәшебез турында без бик аз беләбез. Гәрчә Чехословакиядә аның исеме белән аталган урамнар бар. Инглиз язучысы Джона Хауланд үз китабында аны Джеймс Бонд белән чагыштыра. Черный генерал дип аталган фильм бар. Журналист Халиса Мөхәммәдиева легендар разведчик турында татар телендә фильм төшергән кеше. Ул бит шундый кеше. Һәр вакыт үзенең яугирләре бергә сугышкан кешеләрне сөйли. Үзен сөйләми. Бит фильм төшерү өчен интрига да кирәк. Аның өчен ниндидер гадәти булмаган истәлекләр кирәк. Моны Даян Баян улы белән эшләү авыр булды. Бүгенге көнгә кадәр мин аның язмышын сынау дип әйтә алам. Чөнки аның исеме ул күптән чит ил герое исеме түгел, ул безнең Русия безнең герое булырга тиеш иде. Узган ел татар разведчиге туганга 100 ел булды. Бик күп медальләре, Чехословакия герое исеме булса да, Даян Мурзинның үз иленең герое исеме юк. Җәмәгать эшлеклеләре аңа Россия герое исемен хәзер бирергә кирәк дип саный. Башкортстаннан Илгиз Шәкүров, Миләүшә Латыйпова, Рузил Имамов, Яңа Гасыр каналы.